Мен Илсия Гатауллина булам. Менә инде 20 ел дәврендә мин ашханәдә пешекче булып эшлим. Кечкенә вакыттан бирле пешерергә яраттым. Өйдә әниләрне төрле тортлар, пироглар пешереп, ашлар пешереп сыйларга ярата идем. Кечкенә вакытта кардан гына түгел, без песоклардан да төрле пәрәмәчләр ясап, аларны катырып, шулай итеп уйнарга ярата идек без кызлар белән. Менә шушы әйберләр инде мине пешекче һөнәренә алып килгәндер дип уйлыйм. Мин мәктәпне бетергәч, укырга кердем, 115-нче лицейга. Анда 2 ел укыдым. Шунда эшләүче укытучылар, безнең укытучыларыбыз мине алга таба шушы лицейда үзләрендә укытырга да чакырганнар иде, калырга кушканнар иде. Ләкин мин ашханәне сайладым. Менә инде 20 ел тугры булып эшлим, яратып эшлим эшемне. Пешекче һөнәренең инде аның эш вакыты бик иртә башлана. Эшкә киләбез, иң беренче чиратта плиталарны кабызып җибәрәбез. Суларны куеп, ашларны куеп җибәрәбез. Аннан соң инде пешерү процессы башлана. Безнең ашханәдә бик күп пешекчеләр эшли, һәрберсе үз эшенең остасы. Камыр әйберләр пешерүченең үз остасы бар, ит әйберләрен пешерүчесенең үз остасы бар, һәм инде аш, боткаларын пешерүчеләрнең дә үз осталары бар. Алар һәрберсе үз эшен бик оста, теләп башкара. Мин үзем ашлар, икенче ашлар өчен, боткалар өчен, компотлар өчен җавап бирәм. Безгә менюны бер атнага әзерләп куялар. Кайберләрен инде үзебезгә үзгәртергә дә туры килә. Көн саен бер төрле ризык әзерләнергә тиеш түгел. Макароннар, дөгеләрне анысы инде основной ризык буларак көн саен пешерәбез. Аннан соң инде сложный гарнирлар дип әйтәбез инде. Аларны инде көн саен үзгәртеп торырга тырышабыз. Алар атна буе, 2 атна буйлап кабатланмыйлар, гел үзгәреп торалар көн саен. Ашлар инде көнгә безнең ашханәдә 3 төрле булырга тиеш. Аннан беренчесе гади ашлар, икенчесе солянка, өченчесе инде суп-пюре ашлар. Якынча көненә 100 кеше ашыйдыр дип беләм. Пешекчеләр үзләре пешергән ризыкны кабып, иң беренче үзләре кабып тәм итеп карарга тиеш. Без бит кешеләр өчен эшлибез. Аның тузларын, бурычларын яхшылап карап, тәмгә китереп бетерергә кирәк. Белмим, ничектер миңа шулай зуррак объемда пешергән саен ризык тәмлерәк була. Кичерәк объемда пешерсәң, ул икенче төрлерәк килеп чыга. Минем фикерем менә шундай. Өйгә кайткач, бигрәктә инде авылга кайткач инде әти, әни, мин повар булгач инде миңа пешертәселәре килә инде. Аннан соң инде мине тәмле пешерәсен дип тә мактап куялар инде. Шуңа күрә алар күбесенчә икенче ризыкны пешерергә кушалар инде миңа. Бик яратып ашыйлар, кайбер вакытта аерым бер ризыкны да пешерергә кушалар инде. Ашханә инде минем икенче гаиләм. Күбесенчә безнең бит инде гомеребез эштә үтә. Мин менә шушы эштә яшим. Кайбер кешегә бит инде ашларның яисә второй блюдоларның кайбер кеше туз яратмый, кайбер кешегә тузлырак кирәк. Безгә рәхмәт әйттеләр инде, чакырып та рәхмәт әйткәннәр бар. Бу аеруча инде бик күңелле моментлар. Тагын да тәмлерәк итеп пешерәсе килә. Шуннан соң мин үзем раздачада тормасам да, столовыйның эчендә эшләсәм дә инде барысы белән дә анда безнең Татмедиада эшләүчеләрнең барысы белән дә таныш, дус булгач инде һәрберсенең нәрсә яратканын беләм. Аларны күрүгә инде алар инде миңа ниндидер ризык белән уже ассоциироваться итә башлыйлар инде. Аларны күрүгә бүген мәсәлән безгә алмаз керде, как раз ул алмазның
Пилмен яратканым беләм. Мин как раз пилмен пешереп ята идем. Мин алмазны күреп чыктым да, алмазны күрдем дә чыгып, алмаз пилмен ашыйсыңмы дип инде. Ул беләм аның пилмен яратканын. Һәм мине ул бик теләп ризалашты. Мин аңа салып бирдем. Менә шул. Хәзерге вакытта мин бу һөнәргә яшьләр күбрәк тартыла дип әйтә алмыйм. Менә безнең чор кешеләр инде, үземнең чор кешеләре күбрәк иде. Элегрәк коллективта яшьрәк иде. Хәзер инде андый яшьләр пешекче һөнәренә тартыла дип әйтә алмыйм. Бу һөнәрне дә эшләү өчен бик тырыш булырга кирәк, сәламәт булырга кирәк, үз эшеңне яратып эшләргә кирәк. Бүтән җаныңны, тәнеңне теләп эшләгәндә генә эш уңай нәтиҗәләр бирә. Кешеләрдән бит инде күрәсең, артык ризык тәлинкәләрендә калгач, аның инде тәмле булмаганга ошамаганнан микәнләр дип уйлап куябыз инде. Бик каты кайгырып та аласың аңа. Җаның аркылы үткәрәсең, аны йөрәгең аркылы үткәрәсең. Ник ашамады икән дип уйлыйбыз инде, или артыграк алган микән дип уйлыйбыз инде. Инде алардан калган ризыкларны аерым җыеп барып инде утилизировать итәбез. Төрле вакытта бит инде ашарга пешергәндә, кайбер вакытларда тузыңны артык салып җибәрәсең. Кайбер нәрсәләр җәкимрәк була инде, ул бит инде клиентлар инде безнең ашарга кергән клиентларыбыз безнең бу җитешмәгән якларны дөрес аңласыннар иде инде. Менә шул теләктә калам. Өйдә дә төрле вакытта бит инде төрлечә килеп чыга. Бу эштә дә, пешекче һөнәрендә дә, пешергәндә төрле вакытта бер үк төрле ризыкны әзерләгәндә ул һәр көнне бер үк тәмдә булмый. Ул төрлечә килеп чыга. Аш артык тузлы булса, минем һәр вакытта да запаста тузсыз бульон тора. Шуны өстәп җибәрәбез инде. Чамасын белгәч инде ризык пешерүнең бер пешергән ризыкның уже примерно күпме анда туз, бал саласын беләсең. Аны салганда ук баштан әзрәк салырга тырышабыз. Аннан соң аны куып карагач, нәрсәсе җитми, тузы җитмиме, балы җитмиме инде. Аннан соң шулай кушырга тырышабыз. Сарымсак кушып җибәрсәң, любой блюдо пикантныйрак, тәмлерәк, ароматныйрак, яшел үләннәр ризыкларны бик каты бизи, тәмисти. Укроп, петрушкаларны ашка, второй блюдоларга күбрәк салып җибәрсәң, алар ризыкның тәмен бозалар. Шуңа күрә чамалап кына мин күбесенчә аларны түгел, күбрәк ароматныйрак, кинза, базилик, шундый үләннәр салырга тырышам. Универсальный приправалар кулланам инде пешергәндә. Бу сүзне дөрес дип уйламыйм. Безгә итләр, әйбәт итләр килә. Авылдан алырга тырышабыз. Алай ипи кушалар, андый нәрсәне әйтә алмыйм. Котлетка әлбәттә инде ипи кушасың, котлет ясаганда. Ит бит инде ул шундый нәрсә, ул хайванның нәрсә ашаганына да карый. Ничек суйганнарына да карый ит. Аның тәме инде төрлечә була. Башка ашханәләрдә бәлки кушалардыр да, минем, безнең ул яктан бездән чиста. Клиентларыбызга бары тик яңа пешеп чыккан ризыкларны гына ашатырга тырышабыз. Бары тик яхшы продуктлардан гына ашарга пешерергә тырышабыз инде. Була инде әлбәттә, аны без постоянно карап торабыз. Ашлар бармы кызларның? Әгәр дә булмый икән инде, тизрәк безнең запастагы бульон тора инде, тизрәк кенә лапша бар. Тизрәк кенә бульонга лапша салып алабыз, менә шул коткара инде. Бик тиз килеп чыга шулай.
Төрле вакыт була инде, но күбесенчә бит инде көнгә күпме күләмдә ашлар киткәнен без уже беләбез. Ул шул ук бер күләмдә инде аларның аермасы юк диярлек көн саен. Бездә сливочный суп с курицей дигәнне кергән клиентларыбыз инде бик яратып алалар. Аны көтеп алалар, кабат-кабат сорыйлар, кайчан шушы аш була, кайчан була дип сорап торалар инде. Ул чыннан да бик популяр ашка әверелде безнең ашханәдә. Мин аны үзем дә бик яратып пешерәм. Аның өчен тавык ите кирәк була, бәрәңге, кишер, суган, сливочный сыр һәм сливки кирәк була. Иң беренче тавык итен вак кисәкләргә турап, майда кыздырып алабыз. Шуннан соң кишер турап, кишерне угычтан уып салабыз инде. Суганны шапмаклы вак итеп шапмаклап турап, бергә кыздырып алабыз. Аннан соң бәрәңге турап салабыз и өстенә бульон. Бергә пешкәч, пешеп чыгар алдыннан салам инде мин аңа сливочный сыр. Сливочный сыр салам да инде бераз 5 минут пешереп алгач, аш әзер. Һәм инде мин аңа ароматлы, тәмле тәмләткечләр салып, кинзалар салып, петрушкалар салып инде ахыргача инде үз истәменә китерәм инде. Эштә иң яраткан мизгелләрнең берсе обед вакытында кызлар белән утырып чәй ичү. Иң кыен мизгел эш вакытында вакытка җитешмәү. Вакытка җитешмим дип тиз чабу. Менә иң кыены шул. Пешекче булгач инде көне буе аяк өстендә басып торырга туры килә. Плита янында кызу ит әлбәттә. Ләкин эштә безнең кондиционерлар эшләп тора. Шуның белән безгә алай бик кыенлыгы туры килми инде аның. Алдан беренче эшли башлаган елларда бик авырта иде аяклар, хәзер инде ияләштеләр. Ашханәдә хезмәт хакын мин уртача бәяләнә дип уйлыйм. 60 меңнән 70 меңгә кадәр дип әйтсәк була инде.